ҡояшҡа ҡарадым. Йылмайҙы. Бүләге битемдә сипкелләр. Ҡояшның үҙеннән оялып йәшердем. Юғисә күз тейәр. Һәр шаҡ йылмайып торушы, тормошоно яратушы, ҡояш кебек яҡты шағирә. Кеше Булғайыр ҡызы Гөлүсә Закирова беҙҙең геройыбыҙ. Гөлүсә Рәүф ҡызы Закирова 1976 йылының 25 майында Татарстанның Апас районы Кеше Булғайыр ауылында туа. 1993 йылда туған ауылында орта мәктәпне тамамлап, Қазан дәүләт педагогика институтына оқырға керә. Сабантуй газетасында хезмәт юлын башлый. Ялҡын, Татарстан журналларында, Мәғрифәт газетасында бүлек мөхәррире булып эшләй. Татарстан Яңа ғасыр радиосында яңалыҡлар һәм сәйәсәт бүлеге мөхәррире, тапшырулар авторы, алып барышысы була. 2013 йылда «Тузғана күзләре» исемле хикәйәләр китабы нәшер ителә. Архивлардан ауыл тарихларын өйрәнеп, китап итеп бастырып чыгару эше белән шөгыльләнә. Идел журналында баш мөхәррир булып хезмәт итә. 2014 йылдан Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы. Бүгенге көндә Татарстан китап нәшриятында медиа продюсер вазифасын башкара. Учак, ауыл ие. Күңелгә җылы, рәхәт. Борыннарны кытыклый торган табай исе, құлақларыны еркәлі тұрған күй яңғыры иді. Зәйтіне апа тәбікмәк пішірі. Яратып, бар көңілін бері бішілі. Қамырны еркәләп, бисмилласын әйтіп пішірген ризық нешік инді тәмлі болмасын. Апас районының кіші Булғайыр ауылы тәбікмәге табынға шығарға ширатын күтіп тұра. Гүлісә Закировының бала шақ мезгілләрі нәқ мінә шулай хәтірді қалған. Жылы үй, піште пішкен қамыр ризығы, әти әне һәм түгәрәк өстәл тирәле жиылған балалар. Татар халқының милли ризықлары, тәбикмәк, гүбәдия табын түрендә. Өстәл артында сүз әненең йомшақ қуллары тәмле ризықлары хақында бара. Ауа тырышы, балықлар, туты кышының да хәлләрен белергә кирәк. Ара тирә ауыл хәлләре, шәһәр тормышы хақында да фикерләр яңғырый. Ауылның хәле ауылның киләчәге өчен жан атып яши. Кеше Булғайыр ауылы кызы Гөлүсә Закирова. Шушы ауылда туып үстем, шушы ауылда белем алдым. Әни дә, әти дә шушы ауыл кешеләре. Әти ул мулла нәселеннән, без аны китап язганда ачыкладык, 7-8 буын указлы муллалар нәселеннән. Бик матур җырлый безнең әни. Аның ниндидер илхамлы, шундай әйбер пешергәндә дә ниндидер сүзләр әйтеп, җыр телелеге бар ибне әнинең. Балалар без үскәндә дә тиге нәрсәдер эшлисең бит инде. Мәкаль белә әйтеп куя. Мәйтәм, бу мин моны Нәкый Сәмбәт мәкальләре китабыннан күргәнем юк. Бу ниндидер үзенеке ахыры дип уйлап куядыр ием. Авылның урамнары киң, капкалары ачык, кешеләре ихлас. Шуңа да Гөлүсә Закирова авыл тормышын яктыртырга, авыл кешеләре белән аралашырга ярата. Чөнки үзе дә шул авыл урамнарында тәгәрәп үскән, китап оқый-оқый ҡаз бәпкәләре саҡлаған шишмәләргә төшкән ҡыз бала. Бүген дә ул ауылында үз кеше. Аны таныйлар, аның белән аралашалар, аның белән киңәшләшәләр. Заманында ул уҡыған мәктәп бинасы урынында балалар баҡчасы. Аның янынан узып китсә дә рәхәтлек ала ул күңеленә. Ҡай шағында ижад шатҡылары ҡаян килгән икән миңә дип уйлап ҡуям. Йәшәгәндә сизмисең бит. Әти дә гади генә кеше шикелле, әни дә. Ә чынлыкта алар ижади кешеләр булып чыгалар, дип бүлешә Гөлүсә Закирова. Мин кайвакыт уйлап торам, әти әгәр дә сугыш баласы булмаса, әтисе сугышта һәләк булмаса, әти Казанга китеп, бәлки, берәр шундый зур кимендә профессор булган булыр иде, дип әйтәм. Бер вакыт инде Сабантуй журналында эшләгән вакытта, Сабантуй газетасы иде ул вакытта, без кайттык бирегә бер төркем язучылар белән. Илдар Үзиев кайтты, Солтан Шәмси, Ләлә Сабирова. Кайтып утырдык, әти гадәти, әти дип кенә уйлыйсың бит инде, әйме? Бер заманны мин әтине шул көнне ачтым, әти тотынды. Илдар абый белән образлар турында, геройлар турында сөйләшә, композициялар турында, ул Солтан Шәмси белән тарихи романнар турында сөйләшә башлады. Менә гыйлем иясе. Әти шул көнне әтине ачып, менә әйтәм, қоян килә икән шишмә башы дип озак еллар уйлап-уйлап йөргән. Кич утырабыз без. Безнең шундый рәхәт 4-5 ел булды. Кайтам, кулыма дәфтәр алам, утырабыз. Әти утыра, әни утыра. Җыр телләр әйтәләр. Ол башыннан китәбез шулай, сөйләшә башлыйбыз. Кемнәр безнең мәктәптә булган, монда бакчалар урыны булган, үзебезнең йорт, тирә күршеләр.
һәр кайсы турында берәр нәрсә әйтәләр. Менә шулай яза-яза ике зур дәфтәр тутырдым мин, китап шикелле китап калынлыгында блокнотларны тутырдым. Берсен әйткәндә, менә бу китап аларның әйтелгән сүзләре белән язылган нәшул китап инде ул. Шунысы белән дә кадерле. Төзүче булсам дип әйтәм инде мин шушы авылга һәйкәл салдырган булыр идем. Ләкин мин язучы, мин авылга керткән өлешем шул китап язу булгандыр дип уйлыйм. Китаплар әле соңрак, инде җитәрлек дәрәҗәдә хәзинә туплагач басылачаклар. Аңа кадәр Казан дәүләт педагогика институты чорлары, Сабантуй, Ялкын, Татарстан, Мәгърифәт газета журналларында эшләү, Татарстан Яңа ғасыр радиосында яңалыклар һәм сәясәт бүлеге мөхәррире вазифасын башкару, ә инде иҗат белән бәйле беренче тәҗрибәләр балалар матбугатына кагылалар. Керфекләрең нигә дымла? Әллә йылыйсың, сеңел? Сагышларым тынга бирми, суңа сызлана күңел. Язлар җитә, кышлар кайта, аңлый алмыйм йөрәгем. Әле аны уйлап яна, белми нәрсә кирәген. Күз яшьләрең сырчы сеңел, бу яшьлегең иртәсе. Әле сиңа шушы юлдан үтәсе дә үтәсе. Шаянлыгым өчен генә үпкәләр дә күбегез. Тормыш бит ул бер картина, ә бизәге үзебез. Төсләр белән уратылып, шаулап гомер уза. Кичерегез. Күңелемә бер генә кеше хуҗа. Әнием искиткеч көчле шәхес дип әйтеп китәсем килә. Мин аның белән әнием генә кебек түгел, дус кебек тә сөйләшәм. Ул үзенең әсәрләрен минем белән киңәшә, үзенең әсәрләрен миңа укыттыра. Ошыячакмы, яшьләргә барачакмы икән? Аның белән сөйләшү бик кызык, чөнки ул язучы буларак үзенең эпитетлар, метафоралар белән сөйләшергә ярата. Айдар өйгә кирешле үк кәчтемен диван башына атты. Җитте, булды. Башка Айгөл исемен дә белмим, төсен дә хәтерләмим. Бүгеннән бар да бетте. Матур хатирәләр күңел тәрзәсеннән дәлит. Хуҗасының бу кадәр дуамалануын күргәне, ишеткәне булмаганга диван башында йынарына күмелеп яткан мәше дә күзләрен ачып, мыйыкларын тырпайтты. Айдар компьютерын кабызгач тагын да кызды. Экраннан әле ярты сәгать элек кенә яраткан кызының фотосурәте йылмая иде. Өстәл өстендәге кәгазьләр оча башлагач, әше чыдамады. Фырылдап диярлек диван астына кирип посты. Мәшкә генә түгел, Айдарның үзенә дә җиңел түгел иде. Берничә ай матур гына очрашып йөрделәр. Карамаган кинолар калмады. Камал театры ишек катында билет тикшереп торучы апалар да бу парны таный башлаганнар иде инде. Ни ярамады? Нәрсә килешмәде? Һич кенә дә төшенә алмый Айдар. Бүген гадәттәгечә паркта йөрергә чыккач, тик торганнан Айгөл киреләнә башлады. Булды, җитте. Башка очрашмаячакбыз. Сау бул дигән иде. Тукта әле, ни сөйлисең? Айгөл, күңелеңне кычыткан шактымы әллә? Әйттем бит, бар да бетте дип. Бүтән килеп йөрмә. Шулай диде дә өенә кирип шылды. Айдар ни уйларга да белмәде. Башка кеше таптым икән. Хәер, белмәсең. Әтисе әйтмешли, хатын-кызның кәйфе сәгать эчендә 40-ка төрләнә. Тик менә хәзер нишләргә? Әгәр чынлап торып китсә, Айгөлсез ничек яшәргә? Аны сагынудан саргаеп үләргә генә кала. Интернет челтәрдә танышулар сайтына теркәлү аның авыр уйлар төйене шишелә башлауын аңлата иде. Менә шулай. Компьютер каршында утырышы йөзе, ниһаят, таныш кешегә охшый башлагач, мәше яңадан диван башына үрмәләде. Айдарның баштан аяк виртуаль дөньяга чумуы әтиәниләре таман хафага төште. Нишләргә белмәделәр. Читилгә юллама да алып карадылар. Бармады. Берәр атнага авылга кайтып дип кыстадылар. Кайтмыйм дип кырт кисте. Бассейнга, тренажер залына абонемент алдылар. Бер-ике барды да шуның белән шул. Ак төстәге машина белән киткәч, йөзләре нурланып киткән шикелле булган иде. Тик бер-ике кат шәһәр урап кайтудан ары китмәде. Һәр иртәдә чыгып тимер атын сыйпап керә дә, яңадан компьютерга ябыша. Көннәрнең берендә бишара ата-ана авыр артиллериягә күчергә булды. Малайны өйләндерергә кирәк, диде әтисе. И, яш бит әле, дигән булды әнисе. Мин сиңа өйләнгәндә 20 дә тулмаган иде. Шулай дисең, матасы. Тик, кызны каян табабыз? Табабыз! Безнең малай кебек асыл ир-ат өчен кыз 40-ын чират торырлык. Былай компьютер артында утыра бирсә, асыл товарга тилә төшмәгәе. Туган тумаша, таныш белгечләрне дә чакыргач, түгәрәк өстәл О10 белгечләре фикер алышкан бик тә мөһим киңәшмәне хәтерләтте.
нәсел нәсебәләр парланды, шәҗәрәнең хәтта 9-нчы буыны искә алынды. Килен буларақ кеше исемләре ачыклағанда, Айдар кайтып керде. Соңгы 1-2 сәгать эчендә яучыга әйләнеп бетә язган кунаклар моны яхшыга юрадылар. Шулай тур килдендә минем иҗатым гел яшьләр турында, яшьләр белән бәйле, һаман шул тирәдә иҗат итәм инде мин. Шигырьләрне дә әзрәк теге яшьлек иртәсе, беренче мәхәббәт, иң ихлас хисләр инде ул менә яшьлек. Мин яшьлекне бик хөрмәт итәм, яшьләрне бик яратам. Яшьләр белән бер дулкында булырга тырышам. Кайвакыт әйтәләр бит, яшьләр дөрес иҗат итмәй, мин аңламыйм аларның иҗатын. Ну, оңларга кирәкме? Ул төрле этап була. Шуңа күрә аларны иҗат иткәннәрен кабул итергә һәм үстерергә генә кирәк. Менә без Идел журналы каршында ачып җибәргән идек яңа исем дигән лаборатория. Ул инде менә нәкъ менә башлап язучы 14 яшьтән 35 яшькә хәтле яшьләрне без анда җыйдык, туплады. Хәзерге вакытта анда остазлар белән шөгыльләнәләр инде. Исем сез кичә дигән шигырь кичәсе дә оештырдык. Барбер яшьләрнең дөньяга әйтә торган, үзләре генә белә торган сүзләре була. Шигърияттә булсын, әдәбиятта булсын, рәссам буларак булсын, әйме, төрле якта җырлар ягыннан да индер үзенчәлек тавып, үзләрен татар икәнен күрсәтергә теләүче яшьләр бар. Ышанмагыз яшьләр, татарча белми торган яшьләр юк дигәнгә. Алар бар, алар булачак. Тенем озын, ахиретем йокысызлык. Каләмемне уйга манып шигырь тезәм. Күздән ингән моңсулыкка, сагышларга күңелемдә җитәр микән сабыр, түзем. Тенем озын. Җаным кабыршыгын ватып, сибелер күк мәрҗән кебек сөю хисем. Кыз кызарткан баланардан, миләшләрдән кар суына манып язар синең исемең. Гөлсә Закированың бүгенге көндә дә эше яшьләр белән бәйләнеш ала. Ул Татарстан китап нәшриятында яшьләр белән эшли. Вазифаларының берсе – яңа исемнәр барлау, яшьләрне китапка тарту, китапларын чыгару белән шөгыльләнү. Аның бар булмышы әдәбият, иҗат. Ул үзен автор-төзүче буларак таныта. Татар илендә чыгып килүче күп кенә газета-журнал битләрендә аның исемен очратырга мөмкин. Тузганак күзләр исемле хикәяләр китабы нәшер ителә. Нәсерләр иҗат итүче буларак та сынап карый үзен. Шигырьләре инде студент елларыннан басмаларда күренә башлый. Кылдан нишкә сират күпереннән көн дә үтә адам баласы, түзә, шыдый, сабырлыгын сыный, сызласа да жанда ярасы. Өмет белән сөю нурларыннан иңә кинәт күптән бер хәбәр. Йылдызларда шул күперенә кишә изге зат Мөхәммәт пәйгамбәр. Көзгә кергәч җылы яңгыр яуды. Яшел келәм булды үләннәр. Кояш нурын, җир сулышын тыйса, җирне иркәләргә үсәрләр. Хушын алыр сары яфракларның, үртәлерләр бәлки камышлар. Тургайларны алда басуларда шытып чыгар каба тарышлар. Көзгә кергәч җылы яңгыр яуды. Табигатьме? Минме ялгышам? Гашык күңелем бүген бар җиһанга гөлләр үстерергә ашкына. Туган җирдә җир булмас, туган илдә ил булмас. Нәкый Сәнбәт мәкаләләре китабыннан әлеге сүзләр. Гөлсә Закирова тарихка әйләнеп кайта. Татар халкының үткән елларын китапка төшерә. Архивларда утырып, документлар белән танышып, халык белән аралашып китап яза. Авылны тарихлы итә. Авылга киләчәк бүләк итә. Туган җирнең, туган илнең байлыгын, мирасын күрсәтә. Алабуга районы Мурт авылы, Әлки районы Карга авылы, Арча районы Шушмабаш авылы, Актаныш районы Куян авылы, Саба районы Икшермә авылы тарихларын җыентык итеп туплап чыгара. Минем әти гомер буе тарих белән кызыксынды, тарихи әсәрләр укыды, үз вакытында аспирантурага да кердем мин шул Мәсәхәт Хәбибуллинның тарихи әсәрләрен өйрәнү буенча менә шул гыйльми эшләргә дип. Әйе, мин аны яздым, Фрон Мусинга тапшырдым. Ул вакытта бит инде юк иде андай әйберләр, әйбез үзендә саклап кала торган. Ул вафат булды, шуннан соң мин аны юллап йөрмәдем һәм нишләдем дигез. Хәзер мин аннан соң тарих институтына яңадан аспирантурага кердем. Һәм хәзер тема инде минем 20-нче гасыр башында Казан губернасында вахын әрчелек. Мин аны да якларыммы юкмы дигән андый нәрсәм юк. Минем үземә алар өчен гыйлем бу. Эзләнергә өйрәндем.
қорғаулы тарихын язғанда, менің енді бірінші кітапларымның бірсі болды, енді ол түпліп үйреніп отырған, ол ауылының тарих өзлеріндегі өмен сақыланмаған, шынке музей болған, музей яңын вақытында қарап болған. Шул рәуішілі мен айында архивтан зерге тұру келді. Хәм бір факт, мен архивта ізленіп қойтам, анда бір өзіншелікке садық, мен енді бір Ғабдулла бабай білен әйлі пайларда өзлерінде тұрдым. Сүйеклі қортларымды берді еді менде, шындақ бұлар өзлерінің дұсыларын жиялар, қортларын, әймі ұлы кішілер жиылша, кеші тұрауыз, ұлы қи ұсыйбіз мұнда. Тілерін ойсын, ол материал өзінден өзі кіре бар айкен. Хәр ауылының өзінші, анар Ақтаныш районы, Куян ауылы язу бек қызықты болды. Мен бұ ауылының метрика кінәгелерін үйренген вақытта нәсіл тамғаларын айықтебар еттім. Күтмеген орыннан қызық-қызық мәлуматлар келіп шыға. Китап шығу бек зұр вазифа. Мен шынды зұр жауаптылық тұям, шынки ол ауыл тарихын, нешіктір, мен білмегенше ошып жіберсең, ол бет кішілер язмышы, ол ауылының нендедір қора бағаналы ауылар деп айтелер, мен шынды ендер тап түшіре тұрған әйбірлері юқ ма, шыңа әзірек кіне тұгі, нешіктір, яқын келіп оларыны яратып үшлейм. Апастыбәгі бек шәхістерге бек бай, хәрісі, өзінің ижаты білен бек матурғаны бір жағат түшілер бек көп, шындайлардан бірсі мені біздің кіші болғайыр ауылы қызы, әлі ол енді бірінші башланғышларында менің білен администрация дәшілеген шағында өзінің репортерларын башлап кеткен еді, бір жағат үте кіші болғайыр ауылы тұрында рәмес абай бір китап язасы, шоны шығанақлары нешігіре екен, бізде тауып болмас мекен шондай әйбірлерін деп айтып бір жағат еткен енді. Мәдәм Гүлісе, бұндай шырақта біз енді рәхәтленіп ердәм етеміз. Демек, біздің ауылынығына түгіл, яғабызын да бүйікке көтері тұрған материалдар. Бізде енді бұй ақтан Аллаға шүкір бек бай қазине біз бар. Ол қазине енді біздің 1932 жылдан бірде шығып келе тұрған. Ол вақытта енді комбайн, аннары бригадир, қазіргі вақытта мына Йылдыз деп атала тұрған район газетасының түплемелері сақтана. Олар барсып 92 том бір жылында бірсінде жоғалтмаған. Шуңа күре біз міне Гүлісеген шушы материалларды қорап шықсағыз, бұлар арасында біздің яқылар тұрында, ауыл тұрында бір көп кіне шығанақлар шығар деп ойлап, мына біз шушы түплемелерін тәқдим еттегенде. Біздің Апас районында 72 ауыл бар. Шул 72 ауылының 26-сы тарихлы болды енді, ірірек ме, кішірек ме, зор ма деген шекілді. Міне Гүлісе шуларның 20-шісі еді. Өзімнің ауылына ішілеген вақытта Апас музейіна келіп, бік қызықлы, уникал документлар білен ортақлашты мұнда Рәмес абай Нұғманов. Хәм ең қызықлы саның шу болды, мұнда 1939 жылғы подшивкалар, гәжетлер, ол латын тілінде бік сирек қояндыр келген. Мен алып, ұқи үйрене башладым. Әлбетте бізге енді шындық ішілеп кетірге шетінірек. Шулайда ұқи-ұқи тұрғаштың ұл зұр түгіл, көп түгіл әйімі. Менің өзімнің мұлла бабам, аты бітіреген мұлла бабам тұрында язылған язма келіп шықты. Қазанда шу фейсб архивына мұражағат еттім. Архивтан іздеп таптық, нешік аты бітірілген, енді шартларда. Ол ғалемет күшілі әйбір болды, аның мұна башланғышы, нәқ мұна Апас музейінде. Мұна шундай тырышылықлар білен дүнияға яңа китап туа. Ол ауылының өткеніне бір дәлел, келешегіне йоқты юл болып тұра. Китап шығу оңайынан Гүлісе Закирова ауылдашылары білен бірлікті бәйрәм өткәрі. Қорлығанлық деп аталған шешме бойына жиялы бұлғайыр кішілерін. Армияға кетуші егітлерінің ойға қуяулық бәйләп кету еласы да бері дә өтелі. Ауыл кішілерінің қиблалары бір, шуңа да күшілері бір дәмлікті. Бары бір сөзді, бір фикірді болып қына зор ішілер башқарып бұла. Нәтижесі де көзге көрінешек. Бұ дүнияда біз бір тамшы, бір көзенек. Зор ғалемнің қипылшығы атымы біз. Яры елі Құдай берген қиял күшінің қанатында йылдыз болып атылабыз. Сүйу хисі жүрегіңді қамап алса, ұлы рухың сыймас бәлки бұ жиһанға. Ешеуемі оғар ол шағында, шифа болар сулышында сусағанға. Вақланудан көзенектен артпас кіші, бұйық хисті, шексізлікті жаны күшілі. Гүлісе Закирова язушы, шағыры, қысқа һәм түпле етіп фикрін білдіруші, ауылын яратушы, яшьләрне үз итуші, әтиянисін қадірләуші, социаль шілтерлер білән дос болушы, сәяхәт қыларға яратушы, һәм балықшы. Әйе, ұста балықшы.
һәр кешенең үзенең бер яраткан хобби була, ниндидер мауыклары була. Минем инде ул мөгаен күлгә барып балык тотудыр. Ул гадәти шөгыль түгел. Мин аны үземнән үзе кирип киттем дип әйтә алмыйм, чөнки барыбер безнең әти гомер бакый балыкка йөрде инде. Рәүф абый бик җитди балыкчы. Балыкның һәр берсендә тотмый, үзенә кирәклесен генә калдыра. Вакытын үзе чамалый, көннең һәм теләкнең кирелегенә карап тормый. Билгеле бер вакытта билгеле бер урынга бара. Үзе теләмәсә, юмаллап та алып бара алмыйсың. Ә инде балык эләгеп, чиләкләр тулып китсә, Рәүф абый саран гына елмайып куя. Ә әтисенең уңышына иң шатланган кеше Гөлсә Закирова. Чөнки балык тотуның авыр хезмәт икәнен ул үзеннән чыгып белә. Соңгы бер менә 4-5 ел элек микән мин яңадан ачтым үземне балыкчы буларак. Барып утырасың, кармагын куясың. Уйлар бүтенә икенче якка китә. Ул инде башларың язылып китә, уйларың чистарынып китә, эштән чистарынасың. Соңгы арада оптредрим кеше кышкы балыкчылар нинди сәер кешеләр икән. Ул бу салкында тукталышта басып торсаң да куркып торасың бит инде. Булар ничек шунда йөри икән дип барды. Аның тәмлелеген әйтеп бетерә торган түгел. Мин кышның матурлыгын, мин кышны ярата башладым менә соңгы 5 ел эчендә. Бәкә тишәсең, шуның өстеннән юка-юка гына аласың элпәләрен. Ул бит без бик тез ябыша, алып торасың. Аның махсус шундый савыты бар, черпак диләрен дә мин хәзер терминнар белән дә сөйләй алам. Һәм әкрен генә кышкы кармак икенчерәк. Анда инде теге зур ни белән тартып спинниклар нәләр түгел бит инде. Әзрәк чиртеп кенә шул төпкә бәреп кенә утырасың кичкенә генә. Беренче тапкыр бардык камыда, мин тыңлыйм, миңа кызык. Анда боз өстендә боз шартлы икән, баксаң мин аны белмидерем. Бозның җыры бар икән, кам өстендәге боз шундый тавыш чыгара, мин исем китеп тыңлап торам. Кырыда агачлар, наратлар, бу кырыдан күренеп тора, шундый мәгърур булып утырасың, бернинди туңы юк. Балыкка барып кайткан саен без бит инде ниндидер сөенчең була, балык тотасың икән, аны уртаклашасың килә. Һәм шулай иттереп, мин инде Идел журналына басырып та чыгардым аны. Балыкчы язмалары дигән бер кызыклы гына, үзем өчен кызыклы инде нәсер иҗат иткәнем. Хәтер төпкеленнән балача хатирәләре калка. Офыклардан төн пәрдәсен ертып, таң яктысы җиһанга үтеп кергән мәлдә, кеше яктан әти белән әнинең сөйләшкәне шәйләнеп китә. Йокласын инде, уятма, йокысының тәмле чагы. Кеше минем белән бара диде бит, үпкәләр аннан теге атнада да бүселеп йөрде. Бар, эндәш. Әтинең коры сүзеннән әни мыштым адымнар белән генә олы якка үтә. Сикереп торам да, ипи кисәгән кәгазьгә төреп, ишек алдында кармаклар белән маташкан әти янына атылып чыгам. Салкынча, бик тупыларның бутак очларын гына селкеткәләгән таң җиле мине күрүгә юлга сикереп төшә. Чәчләргә урала, муеннарны катыклый. Җиңел киенелгән, куырылып килдем. Җил-җил атлап барган әти арка җылысын салып миңа тигезә. Калкулыктан авыл уч төбендәге кебек күренә. Томан юрганын ябынган да авыл йоклый әле. Йокласын. Ә без шыклы үләннәрне аралап, иниш елганың иплерәк урынына тукталабыз. Әти агач ботагына тарттырып бәйләгән кармак җибен сүтеп, рагагына суалчан кигезеп бирә дә миңа тоттыра. Бакалар хор концерт бирә. Аларга күктә нокта булып кына ачкан тургайлар моңа кушыла. Шуннан калкавычка карап, әтинең арка җылысына ыып йокыга киткәнмен. Әтинең «Әнә чиртә ал кармагыңны» дигән сүзләреннән уянып китәм дә, куркудан кармагымны ых иткәнче тартып чыгарам. Шәнти бармак кадәр шабак балыгы битемә сылана. Балык капты, әти, ура! Әтинең чиләге яртылаш тулы. Кызыл канат, алабуга балыклары елгасына кире кайтырга омтылып бәргәләнә. Менә шулай балык белән иҗатны аралаштырып гомер кичерә язучы. Һәм алар бер-берсенә һич тә комачауламый кебек. Киресенчә, уйланырга җирлек, иҗат итәргә табигать янәшә. Яраткан һөнәреңнән ләззәт алып, эшеңнән тәм тапканда гына кулыңа каләм алырга теләк туа. Ә каләмең ана телендә шырланса, язулары татлы да буласың.